Кайчандыр әүвәл заманнарда моннан бик күп гасырлар элек җир йөзендәге кешеләргә 7 энҗе, 7 мугҗиза индерелгән. Аларның һәрберсенә тирән мәгънә һәм гыйбрәтле фәлсәфә салынган. Әрәдәм боласаларны табып, үзендә булдырырга тиеш булган. Бары шуннан соң гына ул үзенең кем икәнен, нинди милләт, нинди нәсел дәвамы икәнен белә алган. Заманалар үтү белән әлеге җәүһәрләр барлыгын һәм аларның әһәмиятен яңа буын вәкилләре оныта барган. Рух бөтенлеге зәгыйфләнә, иман ныклыгы кими башлаган. Борын заманнарда халык телендә буыннардан буыннарга күчеп бер бик гыйбрәтле риваять сакланып килгән. Үзенең тапкырлыгы белән дан тоткан бер әүкатьле кешедән гүзәллеге һәм шибәрлеге белән тирә-як җегетләрен таң калдыручы кызның кулын сорарга дип bir җегет килгән. Hey кызыкай, карама миңа алай. Исемем Рамай, каладан килгән малай. Барысына да үрнәк булырмын сиңа терәк. Бәхетле булыр өчен син генә миңа кирәк. Миңа кирәк синең бер елмаюың кызым. Без бергә булганда кинәт кабына ялкын. Ышан, мин бердән бер, мин бөек, мин батыр. Минем янда синең өчендә урын табылыр. Табылыр көмеш алтын кызның бәхете өчен. Башымны да кызганмыйм, син миңа ышанамсың. Өстендә кием тузмыйм, мине барсы да күрсен. Кызыңны миңа бирсәң, һич үкенмәссең. Кызың шундый чибәр, һич тә булмый түзер. Кызың алтында тиң, син беләсең күзең. Кызыңны миңа бирсәң, һич үкенмәссең. Һич үкенмәссең, һич үкенмәссең. Кызың шундый чибәр, һич тә булмый түзер. Кызың алтында тиң, син беләсең күзең. Кызыңны миңа бирсәң, һич үкенмәссең. Һич үкенмәссең, һич үкенмәссең. Ләкин кызның атасы алай җай гына күз карасын җегеткә биреп җибәрәсе килмәгән. Кем син? Нинди нәселдән? Үзең турыда ни әйтерсең дип сораган ул. Әгәр дөньялыктагы юлыгызны иңгә иң куеп, сынауларга бирешмичә үтәсегез килсә, син җиденче бөртеге, мугҗизага тиң асыл ташлар табып алып кил. Менә шунда Фатихамны бирермен.
Sağ bul yarım, bilmem ondan ne kadar. Bir gel vaqdan mehabetim, yüreğimni şilketer. İzlep tobim iken jiden jenne yirken Ötgeyime yetken sözlerine Sayla sözlerine iken Ağlalı yüreğimde Kükreğime koy başım Sima bulgan mehabetim Bulsam doğru yoldaşım Ağlalı yüreğimde Kükreğime koy başım Sima bulgan mehabetim Bulsam doğru yoldaşım Suygen yarım Kürsət miňa Dürüsü ulamdan versen Azizemi yeğenim boşqa Azizemi Dalmazdan bir gün Ağlalı yüreğimni Kükreğime koy başım Sina bulgan mehabetim Bulsun doğru yoldaşım Ağlalı yüreğimni Kükreğime koy başım Sina bulgan mehabetim Bulsun doğru yoldaşım İnce bürtüklәре, asıl taşlar, kaydan, ничек табыргасың аларны? Балам, балам, син юкка әзгәләнәсең. Алар бар да синең янашыңда. Игътибар белән генә тыңла. Адәм баласын дөньяга беренче аваз салуга ана теле, ана моңа биләп ала. Dağdan jile sazlara Şul jilene tamla Bizden bizde ulan
Нәрсе бу, әни? Минем сиңа бүләгем. Миңа бит күлмәк түгел, әнҗе кирәк. Бу күлмәк улым синең туган өең. Минем җылым синең моңың. Ә хәзер нишләргә соң миңа? Йөрәгеңне тыңлап кара улым. Ул сиңа ни дә булса әйтер. Йөрәк? Мин берни дә ишетмим, әнием. Осталар алачыгына бар улым. Сорауыңа җавапны бәлки анда табарсың.
Туган илеңне, торган җиреңне саклап көрәшкәндә, Аллаһы биргән җаныңны кызганмадың, үзеңне аямадың. Бу пута ирлек билгесе. Энҗеләрне табачакмынмы соң мин? Кайдан аларны эзләргә? Халык тарихына күз сал балам. Бәлки шунда милли йолаларыбызда үз асылыңны табарсың.
Bizni uyata, tağman tırıp bizning gelesem ayurağın uynata. Tağman tırıp bizning gelesem ayurağın uynata. Baselle emme bilsin, gidenleri bilgilsin. Basılanda zəhətnin şapkaları görünsen. Baselle emme bilsin, gidenleri bilgilsin. Basılanda zəhətnin şapkaları görünsen. Basılanda zəhətnin şapkaları görünsen. Bu нәрсе, әне? Гасырлар аша сакланып килгән милли байлыгыбыз. Ә хәзер кыйблаңны барларга, иманыңны табарга кирәк.
Мин нәрсә дә булса таптыңмы соң? Җир йөзендә һәрбер кеше нәрсәдер югалта һәм таба. Алайса, хәзер нәрсә? Хәзер мәхәббәттер, улым. Зәңгәр күккә ярак хыялга китәм. Без яшәгән бу дөньяның игешиге бар микән? Җавап эзләп җанымдагы меңләгән сорауыма менеп китәм хыялымда киеп баз юлларына. Җавап эзләп җанымдагы меңләгән сорауыма менеп китәм хыялымда киеп баз юлларына. Җиле көйгән кәсе белән низагъра яши айда. Ярым булар, парым булар, миланасып яр кайда. Мине кошлар кыйгаш-кыйгаш, кышалар үрдән бүрдән. Мине эзләр идем күрдем, булса тырайдан икән. Әнием, мин бит яратам. Яратам! Я улым, мине ни белән шатландырырсың? Күпме җирләр киздем, сулар кичтем, бар галәмне йөреп чыктым. Ләкин энҗе бөртекләрен таба алмадым. Эй, улым, менә шушылар бит инде безнең милләтебезнең энҗе бөртегенә тиң җәүһәрләребез. Беренчесе, менә бу күлмәк. Ул синең ана телең, аның моңы. Икенчесе, аягындагы читекләр, алар синең хезмәтең, түккән хәләл тир нәтиҗәләре.
Üçüncüsü Bilbao Puta. Туган илеңгә булган ихтирам. Дүртенчесе менә бу сөлге безнең йолаларыбыз. Бишенчесе Түбәтәй. Ул безнең иманыбыз. Ә менә бу күгәрчен. Ул алтынчысы. Минем насип ярым, мәхәббәтем. Ә җиденчесен тапмадым бит. Ансы инде аның улым, менә ул. Хезмәтебезгә хөрмәт күрсәтеп килгән кунаклар. Бүгенге бәйрәм шаһитләре. Кайсы милләттән, нинди нәселдән булуына карамастан, дус, тату яшәүче кардәшләребез! Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Государственный ансамбль